Ә безнең Алгарыш сәхнәсенең бүгенге кунагы ничә чакрым юл узды икән? Бергәләп белик. Бу егетнең ничә чакрым юл үткәнен үзең санап кара. 2015 елдан башлап ул дөньяның 15 илендә булырга өлгерә. Белеме буенча программист егет 2нче курста укыганда ISIC программасы белән беренче сәяхәткә Һиндстанга юл тота. Шул көннән башлап аның тормышка, дөньяга карашы үзгәрә. Аралашучан, бай интеллектлы сәяхәтче Азат Кашаповны Татарстан яшьләре татар блогеры буларак та яхшы белә. Сәлам, Азат. Азат, иң элек сиңа шундый сорау бирәсем килә. Менә син 15 илдә булдың дип әйттең. Нинди максат белән чыгып киттең син әлеге сәяхәтләргә? Барыбер бит инде кешенең ниндидер максаты булырга тиеш, шулай бит? Башта Татарстаннан 7-8 шәһәрне без йөреп чыктык. Бер проект белән молодежный школа талант дигән. Татарстан нәрсә соң ул? Татарстан нәрсә ул? Кешеләрме ул, шәһәрләрме ул, урыннармы ул? Һәм шуннан соң шул сорау туып, бу шәһәрләрдән йөреп чыккач, ничектер миңа кызык булып китте, күбрәк белә башладым Татарстан турында. Һәм мин нәрсәдә сөйли беләм, сөйли алам. Икенче кешеләргә дә, икенче шәһәрләрдән. Аннан соң сораулар туа башлады, күбрәк итеп. Нәрсә ул Россия, нәрсә ул дөнья, нәрсә ул җир шары, кешеләр төрле җирдә ничек яши, һәм инде нәрсә турында уйлый, нинди тәҗрибәләре балаларның. Шундый сораулар туа башлагач, кызык. Ишемнән шундый сораулар туа да, чыгып килеп тора. Гаилә бюджетын кайгыртучы буларак, сиңа шундый сорау бирим әле. Гомумән, шушы сәяхәтләргә син каян акча җиткерәсең? Акчаны каян аласың дигән сорау бик иң популяр сорауларның берсе. Төрле программалар буенча йөрим, бу сәяхәтләргә. ISIC программасы булсам ул, обмен программасы булсам ул КФУ буенча, һәм инде менә Work and Travel программасы, һәм башта ничектер нинди программалар бар, син үзең башта түлисең бераз итеп. Барасың, мәсәлән, Америка Кушма Штатларына. Аннан соң син шунда эшләргә эшлисең, акча эшлисең дә, аннан соң кайтасың монда. Менә шул обмен буенча Япониягә барган идем. Анда стипендия түгел, тагын эшләдем дә. Рус телен укытучысы булып, инглиз телен укытучысы булып, һәм модельдә булып эшләдем Япониядә. Шуңа күрә теге төрле юлларны эзлисең, ничек эшләп була. Димәк, һәр кеше, менә теләгән кеше, студент, шушы программалар турында күбрәк укып, булар инде әлбәттә интернет сайтларда бар. Шулай бит менә әлеге программаларның бөтен нечкәлекләре теләгән һәрбер кеше бераз гына акча кертеп, шулай рәхәтләнеп сәяхәт итә ала. Шулай бит? Әлбәттә. Һәм инде без, мин дөрес әйткәнчә, менә хәзер сентябрь була, октябрьдән башлап да без Work and Travel программасын ачабыз, һәм үземнең офисымны ачам, менә Казан үзәгемдә, һәм инде студентларны үзебезгә алабыз, һәм инде Кушма Штатларына җибәрәбез, алабызса бу елдан башлап, һәм алга таба бу программа түгел, икенче программаларда, һәм инде уку ягында, эш ягында, волонтерство ягында, шулай итеп киңәйтеп кенә барыбыз дип ышанып калам. Әлбәттә, инде барлык яшьләр дә сәяхәт итәргә телидер, ләкин бер проблема белән очрашалар, әти-әни сүзеннән чыгарга куркалар. Чөнки әлбәттә инде безнең әти-әниләребез балалары өчен бик куркалар. Менә син әлеге ситуациядә ничек чыктың, ничек уйларын таптың? Менә у яктан дөрес әйткәнчә, минем уңыш минем якта булды дип әйтеп була, чөнки бик зур рәхмәт әти-әниемә. Алар инде бик современный, бик аңлаучы кешеләр. Менә калса егетләргә җиңелрәк ул аңлатырга. Әйтәм бит инде шул теге сәяхәтләр белән бәйле, әти-әнием һаман минем якта тордылар. Алар һаман шулай бар дип, минем төрле уйларым, төрле минем теге хуплап тордылар, шулай итеп тордылар. Ә менә кызларга, белмим, бар инде ул төрле менә куркынычлар да бар, теге кызларга бераз кыенрактыр. Ләкин белән төрлечә ниндер юлларны табырга кирәк, мәсәлән, дусларыгыз бармы, егетләр? Әйдә, менә хәзер телевизор экраннары каршында утыручы әти-әниләребезгә мөрәҗәгать итәйе бал. Нәрсә дип әйтим? Курыкмагыз, сез балаларны җибәрә аласыз төрле илләргә. Хәзер бит инде безнең 21нче гасыр. Курык торырга кирәк түгел. Балаларыгыз читләргә барса, ул алар киресенчә күп телләрне өйрәнәләр, күп нәрсәләрне күрәләр, күп нәрсәләрне өйрәнәләр дип әйтеп була. Шуңа күрә алар үсәләр генә, шул сәяхәтләрдә кешеләр үсә генә, һәм инде икенче кешеләр булып кайталар. 15 илдә булдың, 16нчы ил нинди булар икән? Мин булганым юк Южная Америкада, булганым юк Австралиядә, булганым юк Африкада. Шул менә 3 континентка барасым бик килә. Яки беренчесе Африка бик барасы килә, чөнки ул гомумән икенче төрле кешеләр, икенче төрле
көмірге қараш, икенче төрле, белмим, инфраструктура дип әйтеп була, шуңа күрә бик кызыклы миңа, шунда барып килергә, кешеләр ничек яши торган, яшьләр шуларны карарга, теге, белмим, шунда теге племенларга да кирип, алар ничек яшиләр икән, теге ул чынлап та бик кызык. Теге кешеләр менә хәзер без машинада йөрибез мәсәлән, алар һаман да анда, белмим, утны, учакны табалар ничек теге ниләр белән. Азат әңгәмә өчен бик зур рәхмәт, сиңа чыннан да бик кызыклы әңгәмә булды. Шулай да Азат менә кайсы гына илгә барсаң да, татарның аш-суына җитәрлек аш-су юктыр, ошаймы? Шулай ия. Әле аның тортлары? Әйе, Айзилә, менә киләсе сюжетта без торт ясаучы осталар белән танышырбыз.